Эфирде яңалыклар тапшыру исәнмесез студияда Роза Хабибуллина алга таба төп темалар турында. Мәскәү проспекты шәһәрдәшләрне канәгатьләндерәме? Яңартылган юлларда чокыр-чокырлар бармы? Кыйнырга да, балык тотарга да ярамый. Кама поселогындагы күлгә ни өчен сак куелды? Иртәгә Чаллыда бер юлы 3 бәйрәм. Иң кызыклы чаралар турында хәбәрчеләребез сөйли. Халык Мәскәү проспекты ничек ясала дип кызыксына. Безгә бу хакта берничә кеше шалтыратты. Форд диалог тукталышы янындагы яңа асфальтта чокыр барлыкка килүне без күрсәткән идек инде. Кызганычка каршы ул бүгенгә кадәр шулай кала. Машина йөртүчеләр бу урында юлның сыйфатыннан риза түгел, ә башка җирдә юл яхшы салынган диләр. Камдорсту җитәкчелеге Форд диалогтагы чокыр хакында белә. Монда яңа асфальт салынмаган, чөнки әлеге счет реконструкция проектына кермәгән. Чокырны 2012 елда юл салган оешма үзе төзәтергә тиеш. Граница работы у нас до перекрестка Автозаводского и после перекрестка Автозаводского. Данное покрытие уложено 5 лет назад. И вот за 5 лет повело себя покрытие так, образовалось образование колейности. На данный момент исполком города обратился к заказчику, чтобы изыскать средства и переустроить асфальтобетонное покрытие на данном перекрестке. Балык тотарга яратучылар таләбе буенча Чаллы су каналы күл янына су куйган. Сүз Кама поселогындагы калдык сулар җыела торган җир турында бара. Анда 30 елдан артык инде Чаллы су каналы предприятиесендә суны чистартканнан соң кала торган утырым җыела. Билгеле, мондый суда куйнырга да, балык каптырырга да ярамый. Шуңа күрә анда бер атна элек кизү оештырылган. Су калдыклары 80-нче еллардан җыела. Берегә су кую заводыннан Тыцтан һәм су чистарту станциясеннән килә. Чистартылган су кире китә, ә утырымы кала. Өстән чиста күренсә дә төптә күпме зыянлы матдә ята. Әмма халык бу хакта уйлап тормый, су керә, балык тота. Кисәтүче язулар да чәнечкеле тимер чыбыкта куркытмый аларны. Бу күлдә карплар күп, шәһәргә якын, шуңа күрә балык тотучылар да күп. Әмма хәзер күл янына сак куелды. Караучылар әйтүенчә, бу күпләрне кире бора. Балыкчылар бик күп йөри монда. Аларга нәрсә әйтәсең монда? Предупреждать итәбез инде. Biz de barımız kelebez indi deyip, bizge de сколько лет bizning monda baqşalar bizlarga tovuqlarga da beremiz de oşarga özümüz de aşıyız deyler indi. Alar yaşarın batırın tugil de. Nisiyal harmında yaşayız de gel şundan tutabız balıkты. Balık monda bardı, köp de. Тиеш булмаган урында балык тоткан өчен 5000-гә кадәр штраф салынырга мөмкин. Бу бик урынлы чара, чөнки сүз кеше сәламәтлеге турында бара. Осадки эти, они относятся к отходам 4 класса. На них разработан паспорт, соответственно, с 2014 года. У нас имеется лицензия на размещение отходов, и этот объект, он внесен в Государственный реестр объектов размещения отходов, как объект размещения отходов именно. То есть это промобъект. Промышленность калдыклары җыела торган күлнең балыгын ашарга ярамый. Патруль кышка кадәр дәвам итәчәк. Балык сезоны башлануга ул кабат куелырга тиеш. Рима Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бүгінгі яңгыр вакытында 50-13 йортын су басты. Безгә бу хакта йорты яшәүчеләр видео төшереп җибәрделәр. Подъезд буйлап су ага, түбәгә капиталь ремонт үткәрелгән булган. Су шуннан үткән. Кызганычка каршы, мондый хәлгә калучы йорт берәү генә түгел. Шушы җәйдә без 40-01, 27-16 йортларын төшереп күрсәткән идек. Сентябрь башыннан Боровецк чишмәсендә реконструкция эшләре кабат яңартыла. Хәзер анда юлны ясыйсы, төзекләндерү, җиһазландыру эшләрен башкарасы бар. Бу чишмә диварын декоратив таш белән бизәү, урындыклар, чүп савытлары кую чишмәне Түбән Кама милли паркы белән берлектә инициатив төркем ясый. Яңартылган чишмәне шәһәрдәшләр сентябрь ахырында күрәчәк. Иртәгә 30 августа бөтен Россия ата-аналар онлайн җыелышы узачак. Аны сагат 11-дә Россия мәгариф министры Ольга Васильева үткәрә. Аңа министрлык сайты аша сорау бирергә мөмкин. Ил күләм ата-аналар җыелышы махсус 1 сентябрь алдыннан оештырыла. Чөнки сораулар, хәл ителәсе мәсьәләләр нәкъ шул вакытка күп була. Ә бүген иртәнге сагат 10-нан көндезге сагат 2-гә кадәр халыкның мәгариф өлкәсендәге гозерләрен Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы белгечләре тыңлады.
Шолы полиция хезмәткәрләре хәбәрсез югалган Галимова Дания Шәриф кызын эзлиләр. Ул 22 августта Сидоровка бистәсендә Каюм Насыры урамындагы йортыннан чыгып киткән һәм кире әйләнеп кайтмаган. Ханым 65 яшьләр тирәсендә, буе 165 см, ябык гәүдәле, карарак чәче карага буялган. Өстендә яшел җиңел куртка, кара чалбар, аягына ак чүәк кигән. Хәтере юк, йөргәндә аксый. Югалган ханым турында белүчеләр булса, 37 91 66 яки 02 телефонына шалтыратсыннар. Бу көннәрдә башкалада Казан сөлгесе 2нче халыкара халык җыю бию сәнгате фестиваль конкурсы бара. Анда Татарстан, Россия һәм чит илләрдән килгән халык җәүһәрләре чыгыш ясый. Мәртәбәле чарада безнең чаллы вәкилләре дә катнаша. Фестивальнең максаты күп милләтле республикабызның бай мәдәниятен һәм халыклар дуслыгын күрсәтү. Иртәгә Чаллыда бер юлы 3 бәйрәм: Республика көне, шәһәр көне һәм чәчәкләр фестивале. Халыкны зур бәйрәм программасы көтә. Иң кызыклы чаралар турында хәбәрчеләребездән. Это часть объемной композиции, которая будет радовать глаз на Майдане. 9-нчы балалар иҗат йортында чәчәк бәйрәменә 2 атналык әзерләнә башлаганнар. Йомшак аю 1000 яфрак чәчәкләреннән җыелачак. Собираем цветы на пустырях, где не скошена трава, и собираем тысячелистник и бархатцы, так как они долго стоят, не сохнут и не вянут. Чаллының барлык оешмаларда чәчәктән берәр сын яисә картина ясый. Бүген композицияләрне Хәсән Туфан проспектына куя башладылар. Быел чәчәк бәйрәме Чулман проспектыннан Раскольников урамына кадәр арада үткәрелә. Сәгать 1дә ипподромда ат чабышлары булачак. Төрле төбәкләрдән 70-кә якын чабышчы килергә тиеш. Көндезге сәгать 12дә бәйрәм чаралары Сидоровка паркында, сәгать 2дә Җиңү паркында башлана. Иртәгә шәһәр буйлап автокарнавалда йөриячәк. Один из КАМАЗов станет площадкой для выступления нашего набережно-челнинского цирка. То есть это традиционные клоуны, жонглеры, гимнасты. Один из КАМАЗов будет это театр кукол, который покажет спектакль. Кич белән мәйданда зур тамаша көтелә. Волга, Казан егетләре коллективлары җырчы Нюша чыгыш ясаячак. Республика көненә багышланган бәйрәм кичке сәгать 9да салют белән төгәлләнә. Рим Әхмәтова, Ксения Антонова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Мин дә сезне алдагы бәйрәмнәр белән котлап сау булашам, күтәренке кәеф телим, сау булыгыз. Это обычный магазин инструментов. А это 45 тысяч товаров в наличии и реально низкие цены на все инструменты .ру. Например, шуруповерт Hitachi всего за 4990. Все инструменты .ру. Успей купить с выгодой. Внимание! Закон о рекламе запрещает говорить о самых низких ценах, но не запретит нам делать. Куртки, пальто, ветровки от 1000 рублей. Оптовые ярмарки России. В Набережных Челнах с 21 по 31 августа. Экспокама. Центр детского технического творчества номер 5 проводит набор на программу дополнительного образования «Детская инженерная академия» по подготовке юных специалистов в области инновационных технологий. По окончании обучения выдается свидетельство о получении дополнительного образования. Телефон 56 34 86.